күңел Тукайга тора-тора әйләнеп кайта. Шагыйрь яшәгән еллардан ераклашкан сайын, аның иҗатының бөеклеген, асыл мәгънәсен тирәнрәк ача барасың. Яши-яши, ныграк аңлыйсың. Тукайның һәр татар, һәр укучының күңеленә үтеп кергән тирән моңы, әлбәттә, аның язмышына, бигрәк тә аның үксез-шыксыз бала чагына барып тоташа. Шул шыксыз бала чагы турында Тукайыбыз үзе язып калдырган «Исендә калганнар» әсәре буенча өзекләрне укуны дәвам итәбез. Бу Кырлайдагы беренче кышым үтте. Яз җитеп, карлар эри башлады. Озакламый кырлар, игенлекләр тамам кардан ялангач калып, карала башлады. Менә бераздан сабан туе җитте. Мине сабан туе көнне иртә үк уятып, кулыма янчык дәрәҗәсеннән аз гына үткән кечкенә бер капчык тоттырдылар. Мин шул капчыкны тотып, авыл буенча киттем. Авыл халкы тегеләй дә иртә туручан булса да, бүген сабан туе бәйрәме көне булганга, бигрәк тә иртә торганнар. Вә һәр өйдә, һәр кемдә көләч йөз, тәмле сүз иде. Мин кайсы гына өйгә керсәм дә, ятим калган мулла баласы икәнемне искә алгач, миңа башка малайларга биргән кеби конфет, бер-ике прәник кенә бирмичә, һәр йорт иясе дә буяган күкәй бирәләр иде. Шунлыктан минем капчыгым буяган күкәйләр илә бик тиз тулып, өйгә дә кайтып кердем. Башка малайлар һаман йөреп калдылар шикелле. Әти белән әни дә минем капчыгым булай тиз тулуына гаҗәпләнделәр, шатландылар да. Ул көнне чәй эчтемме, юкмы, ансын белмим, капчыкны әнигә бирдем дә, үзем кулыма берничә күкәй тотып, урамга чыгып чаптым. Мин урамга чыкканда, кояш күтәрелгән, бөтен авыл нурланган, авыл егетләре, авыл кызлары ак оекларын мөмкин кадәр шомартып киеп, чабата киндерәләрендә бик тырышып матурлап бәйләп урамга чыкканнар иде. Бер яктан сабан туе башлыгы да кулына бер таяк, башына чүпрәк таккан әләм тотып, өй саен яулык, ситсы кеби нәрсәләр җыеп йөри иде. Без ялан аяклы малайлар исә аның артыннан бер дә калмыйча йөгерә идек. Чүпрәкләр, яулыклар җыелып тәмам булгач, бөтен авыл халкы, хатын-кызы, баласы-чагасы болынлыкка төштеләр. Көрәшләр, узышлар башланды. Болынлыкта йөк белән торган чикләвек, кымбагыш ва кызыл билле ак прәнникләр бихисап иде. Булар арасында егетләр тарафыннан кызларга бирелергә иң муафигы, әлбәттә, кызыл билле ак прәнник иде. Отлар да чабышты, малайлар да йөгереште, яулыклар да алынды, шулай итеп, сабан туе да бетте. Шуны да әйтергә кирәк. Мин бу җәйне үткән җәй кеби йөгереп, уйнап үткәрә алмадым. Чөнки шушы язга чыгар алдыннан гына Сәгъди абзыйның бер ир баласы дөньяга килгәнгә, мин әни эштә чагында һәр вакыт шул баланы юатып, тирбәтеп утыра идем. Бу бала тугач, әтинең мине сөюе әүвәлгечә бөтен калса да, әни миңа эш кушарга кирәк булмаса, сүз дә дәшмәс булды. Шөйләки мин үз өлешемә тигән аз гына мөхәббәттән дә коры калдым. Көз җитте. Гадәттәге бәрәңге хезмәтемне иткәч, мине бу юлы кызлар белән бергә абыстайга түгел, мәдрәсәгә бирделәр. Мин мәдрәсәдә Хәфтият иҗиген вә сүрәсен бик тиз белгәч, бәдәвам кисек башларга кердем. Үземнең сабагымны тиз белеп, миңа күп вакыт тик торырга туры килгәнгә, миңа өйрәтергә үземнән наданрак балаларны да бирә башладылар. Шул балалар арасында авылыбызның бер бай баласы да булып, ул мине хәлфәсе кеби итеп, чәйгә вә эченә бора ярмасы салган бәлеш ашарга чакыргалы иде. Аз булса да, йорт хезмәтенә дә ярый башладым.
Иртә белән менеп мөрҗә ачу, аннан соң ябу, мишкә ягар өчен салам көлтәләр бәйләү, сыерны көтүгә чыгару, каршы алу. Кайвакыт җәй көне әти белән Әтнә базарына бара идек. Ул үзенең хезмәтләре илә базар арасында йөргәндә, мин атны тотып тора идем. Авылыбызның мулласы Фатхарахман хәзрәт, белмим, бер заман әтинең шәригы я дусты булганмы, нидәндер миңа атна сайын 5 тиен акча бирә иде. Мин бу акчага Әтнә базарында ак күмәч сатып алып, өйгә кайтканда юл буе ашап кайта идем. Әти мәрхүм, күмәчеңне әниеңә дә калдыр, дип куя иде. Мин дә әлбәттә ярар дия торган идем. Ләкин ул күмәч авылга кайтып җиткәнче вак-вак кына капкаласам да, әнигә кала идеме, юкмы, хәтерләмим. Бу Кырлай авылы минем дөньяга иң элек күзем ачылган урыным булды.